исемнәр бакчасында. Бүген без татар исемнәре сүзлегеннән һәм хәрефләренә башлана торган исемнәр белән танышып үтәрбез. Һәр вакыттагыча башта халкыбызның элекке йола исемнәренә тукталыйк. Эрдуган ир бала туган мәгънәсен аңлатучы, ир туган исеменнән фонетик үзгәрешләр нәтиҗәсендә Артуган, Эрдуган, Эрдуван исемнәре килеп чыккан дип санала. Хәзерге көндә бу исем Артуганов, Ардуанов фамилияларында сакланган. Әгәр профессор Гомәр Саттаров язганча, бу сүз борынгы төрки татар телендә ау эте, бурзай мәгънәсендә йөргән. Һәм ир баланың сизгер, түземле булуын теләү йөзеннән исем итеп тә кушылган. Шушы тамырдан кәсеп һөнәр белдерүче Ж, Ч кушымчасы ялганып, әгерже исме дә ясалган. Әгер һәм әгерже сүзләре хәзер телебездә авыл һәм шәһәр исемнәре буларак сакланалар. Өчтәк, өч тамырыннан ясалган. Гаиләдә өченче булып туган ир балага кушылган. Өркөт, бу исемнең мәгънәсен ике төрле аңлату бар. Беренчесе, ул борынгы төрки телдәге озак даими мәгънәсен белдергән өркөт сүзеннән ясалган һәм бала озын гомерле булып озак яшәсен дигән теләкне эченә алган. Икенчесе, өркөт исеме өрку, курку сүзеннән алынган һәм усал кешеләрне куркыт, бала янына җибәрмә дигән теләкне аңлаткан. Элек татарларда өрекмәс, ягъни курыкмас, батыр булыр дигән исемдә булган. Бүгенге көндә бездә Әркәтов, Аркатов, Үркетов, Уркутов, Иркиев, Иркиев кебек фамилиялар саклана. Әһәм хәрефләренә башлана торган исемнәрнең иң зур күпчелеге безгә гарәп теленнән кергән. Һәм аларда гарәп антропонимиясенең кайбер кагыйдәләре дә чагылган. Мәсәлән, ирләр исемнәре алдына әвел, әбу компоненты еш кушылган. Бу компонент гарәпчә ата, әти, бала атасы, иясе мәгънәсендәге әб сүзеннән алынган. Әбүл-Газиз, Газиз атасы, Әбу-Вәкер, Бәкер атасы, Әбүзәр, Нур иясе һәм башкалар. Нәкъ шуның кебек хатын-кыз исемнәре алдына анасы, иясе мәгънәсендәге Өмме компонентын өстәүдә киң таралган булган. Өмме Гөлсем, ягъни тулы йөзле, ал яңаклы кыз анасы. Өмме Сылу, Сылу анасы. Өмме Җамал, гүзәллек анасы һәм башкалар. Татар исемнәре сүзлегенең бүген күзәтелгән бүлекчәләренә кертелгән күп кенә гарәп фарсы исемнәре әле хәзердә актив кулланылалар. Шундыйлардан кайберләренең мәгънәләре белән танышып үтү кызыклы булыр. Әдип, әдибә, әдәпле, әдәпкә өндәүче. Әлфи Нур, мең нурлы, мең төрле нур иясе, күчерелмә мәгънәсе. Бик күркәм, үтә чибәр. Әлфия, мең яшәр кыз. Әмин, Әминә, ышанычлы, турлыклы. Әнисә, якын күргән дус, иптәш кыз. Әхсан, Әхсәнә, иң күркәм, иң матур. Әлфәт, иң тугры дус. Өлфәт, татулык, дуслык, мәхәббәт һәм башкалар.